Нәүрүз язгы көн белән төн тигезлеге бәйрәме. Табигатьнең матур бер вакыты. Азнакай шәһәре Шифа сәүдә үзәге каршындагы мәйданда язны каршылау Нәүрүз бәйрәме уздырылды. Программада театральләштерелгән тамаша, биюләр һәм уеннар, күңел ачулар тәкъдим ителде. Бәйрәм чарасында безнең иҗат төркеме дә булды. Сагынып килдем сезне, дуслар, теләкләрем ихлас күңелдән. Юлыгызга якты бәхет юрап, яз гөлләре булып сибелгән. Әлеге чараны оештыручылар Азнакай район һәм шәһәр мәдәният йорты һәм авыл мәдәният йортлары коллективлары. Шушындый матур бәйрәм көндә барлык райондашларыбызны котлыйбыз. Барыбыз да исән сау булып, җаннарыбыз тыныч, тәннәребез сәламәт булып, шушылай барыбызга да матур очрашуларда очрашырга насыйп булсын иде. Бәйрәмгә килгән халыкны Азнакай шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Эльвир Габдрахманов сәламләп, иң изге теләкләрен җиткерде. Бәйрәмнәр белән рәхмәт әйтәс килә инде үзебезнең авыл хуҗалыгы хезмәткәрләренә менә шушы ярмаркаларда үзләренең продукцияләрен алып өчен һәм инде авыл советы башлыкларына бик зур рәхмәт шул ярмаркаларда катнашканнары өчен. Ел сайын уздырыла торган бәйрәм быел да зур оешканлык белән үтте. Көн белән төн тигезләшүне бәйрәм иткәндә яз белән кыш та тарткалаша. Ләкин халыкның кәефе күтәренке, алар ил көнгә бәрәкәт һәм иминлек тели. Бәйрәм бик матур, Аллаһка шөкер, шулай һәрвакыт шулай матур итеп үткәрегез. Нәүрүз мөбарәк булсын. Бәйрәм искитмәле, менә безнең белән бергә дә табигатьтә бәйрәм итә. Шундый матур итеп иртә таңнан карлар ява башлады. Әйтерсең дә Кыш бабай безнең белән сау булачак, Кыш бабайның соңгы бүләген алабыз. Азнакайлылар һәм кунаклар өчен авыл хуҗалыгы ярминкәсе дә гөрләде. Һәркем үзенә ошаган әйберне сатып алды. Күңелле чара җырларга, уеннарга бай булды. Итәкләре бер